Бикыл ауыл жерлеге сәуде прилавкасы һәр елдагыча бай. Кеше Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр арасында уздырылган бәйгедә җиңүче Нурлатның иш авыл җирлегенең берсе булган Бикыл авыл җирлеге башкаладан автомобиль алып кайтты. Җиңү җирлегенең активлыгы шул исәптән ярминкәләрдә катнашу критериясе буенча да бәяләнгән. Авыл җирлегенең бит инде бүгенге көндә яшелчә, җиләк-җимешләрнең инде туңдырылганда кайнатмасы, яшелчәләрнең бүгенге көндә барлык төрләрен дап килдек. Суган, кишер, шегендер, бәрәңге, кабак, кабачки, авыл җире бит инде мул иттереп үстерә. Быел еллар матур килде, Аллага шөкер. Вакытында яңгыр да яуды, вакытында җылысы да булды. Шуңа күрә уңышларыбыз мул булды. Без шатланып ярмаркага авыл продукциясен алып киләбез. Кийекле авыл җирлеге сәүдә ноктасы ярминкәдә Вәлиуллиннар хуҗалыгында үстерелгән продукциядан гына торды. Кәҗә сөте, җәй дәвамында уңыш бирүче җиләк үсентеләре, кайнатмалар, бал, төрледән төрле яшелчә, киштәдә 30лап төрдә товар тәкъдим ителгән иде. Без Кийекле авылында яшибез. Быел ярмаркага 2нче ел чыктык. Бөтен нәрсә үзебез хуҗалыкта җитештерелгән. Гаилә белән, семья белән бергәләп җәйкәне эшлибез, үстерәбез. Менә шул үзебездән артканны сатырга да алып чыгабыз. Шәһәр халкына да зирәк ярдәм булсын дибез. Шәһәр кешесенә бик булай бәяләр, кибетләрдән, базардагыдан җөнрәк. Кийекле авыл җирлегендә, Кийекле авылында Вәлиуллиннар гаиләсе бөтен яклап үрнәк. Алар гаиләдә 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Үзләренең йорт тирәләрендә бөтен авыл хуҗалыгы хайваннары асрала. Яшелчә, җиләк-җимеш, умарта белән бик тыгыз шөгыльләнәләр. Шуның өчен аларның продукциясын ярминкәгә тәкъдим итәргә булдык. 60лап сәүдә ноктасы, 1000ләп ассортименттагы товар, ашлык, шикәр, кымы, ит, соңгысын бер юлы 10 ноктада тәкъдим иттеләр. Я очень довольна, все есть. Я постоянно хожу и на школьный там что, и на сельхоз. Я всегда хожу. Вот закупаю, сейчас вот эту несу. Домой пойду еще, приду за картошкой. Вот всего, все есть, слава богу. Сәүдә рәтләрен район башлыгы Равил Кузюров та карап чыкты. Я забыл делать, я уже готовый. Мәйданда волонтерлар эшләде. Алар өлкән кешеләргә товар сайларга булышты. Район башлыгы күрсәтмәсе нигезендә андый категория гражданнар өчен товарларын өйләренә илтеп бирүдә оештырылды. Юныс Мөхәммәдьяров Куйбышев урамында яши. Үз транспорты юк. Шуңа да бик теләсә дә ярминкәгә йөри алмаган. Автобусның йомшак кәнәфиендә урын алган өлкән кеше шатлыгын яшерә алмады. Конечно, канагать. Разве канагать булмасын, карт кешегә шундый удовольствие. Бая сөйләп торасы да юк инде монда. Киң ассортимент, түбән бәяләр, күңелләргә шатлык өстәүче җырлы биюле ярминкә республика һәм Нурлат шәһәре көненә кәефле старт бирде.